Рафаил Латыйпов. Ә без чәй эчә торабыз. Киттек, Резидә ханым. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Төзек була вакытлыча авырлыкта. Нәрсәсе бар, кердем, чыктым янган утта. Гомердә бит вакытлыча дигән бүләк. Шуңа күрә һәммәсен дә төзү кирәк. Гомердә бит вакытлыча дигән бүләк. Шуңа күрә һәммәсен дә төзү кирәк. Гомердә бит вакытлыча дигән бүләк. Шуңа күрә һәммәсенә түзү кирәк. Тормыш үзе төшермәскә кирәктер шул. Яшәр өчен йөрәкләрне көйрәтер шул. Сыналсаң да сынатмыйча алга атла. Әгәр абынсаң да егылып ятма. Су астында торып була сусамыйча. Ә кайгыга түзеп кара еламыйча. Су астында торып була сусамыйча. Ә кайгыга түзеп кара еламыйча. Тоткан уразаларыгыз, укыган намазларыгыз кабул булсын, хөрмәтле дуслар. Юлларыңда киртә булса, түземле бул. Түземле бул. Язмышның да сынавына чыдамлы бул. Башларыңны горур тотып алга бар син. Яшәвеңнән, сөюеңнән ләззәт тап син. Әйе, дуслар, онытмагыз. Башларыңны горур тотып алга бар син. Яшәвеңнән, тормышыңнан ләззәт тап син. Безнең инде хатлар өскә дә менеп киттеләр, әйме, чаба, чаба, чаба. Әлегесе мәлдә бөтенесен укып өлгерә алмабыз. Резидә ханым, менә Якынрак утырыйм әле. Ага, менә изоляция вакытында ничегрәк үткәрдегез вакытларны? Вакытларны ничек дип үткәрик инде? Авылга кайтып киттем дә, шунда авылда казындык та казындык, рәхәтләндек, эшләдек, җыйдык, утырттык, агачлар бик күп утырттык. Алма агачлары утырттык, чияләр утырттык, карлыган, малиналар, менә бөтен агачларны утырттык. Менә инде исән-сау булып, Алла бирса, җимешләрен дә ашарга Ходай насыйп итсен. Әмма инде эшкә чыгасы килә, эшкә чыгасы килә, авылда да бик ятып булмый. Әйе, һәр нәрсәнең үз вакыты. Әйе, әйе. Рафаэль. Сәлам Тольяттидан. Аһа. Ни, безгә Кеше бәхетенә көнләшмим мин дигән җырны әзерлә әле, шушы җыр белән Резидә апа белән бер кочакланышыгыз әле дигән. Шулай дигәнме дигән? Әһә, Резидә ханым әле укый икән. Менә бинешегә, һә. Мин укый балам шунда. Кем җибәргән аны безгә? Әйдәгез укып алыйк әле. Бераз сезнең хатларга тукталыйк. Ренат әйткән менә, Резидә апа белән бер кочаклашыгыз әле дигән. Шулай менә. Резидә апаң белән без бик дуслар без. Без чөнки күрше авыл кызлары. Резидә ханым Буа районының Бүлнистан авылы кызы. Ә мин Буа районының Янтуган авылы кызы. Шуңа күрә без Без бер колхоз булдык. Бер колхоз Әйе, Карл Маркс колхозы иде безнең. Янтуган авылы инде безнең үзәк иде. Без анда урта мәктәпне укыдык. Шуңа күрә бик якын ул Янтуган авылы. Безнең туган үскән яклар, кара җирләр. Әгәр дә инде җырны әзер булса, таба алсак, Резидә ханым, сез микрофоннарны алыгыз, мин әлегә җырларны укыганна укый торам, язганнарыгызны бераз булса да. Һәм инде әзрәк соңрак, Рафаэль. Әзрәк ни әзерли генә тор, әйе. Микрофоннарны әзерләп бир, Рафаэль, нигә Резидә ханымга. Башкириядән бик күп сәлам җибәрәләр, бик әйбәт, сәламнәрегезне кабул итәбез. Резидә кичке сәлам дигәннәр, менә монда, ха, сәламнәрегезне кабул итәбез барысына, дуслар. Концертка бара алмадым, хәзер карыйм дигән. Әйе, бик шәп концерт булды ул. Кызганыч, килә алмадыгыз. Әмма ләкин халык соравы буенча без аны Ютубта бар, карагыз. Ютубта бар. Әле ул безнең экраннардан да күренәчәк, әйе бит. Әле без ул концертны кабаттан да Казанның тагын бер бик матур залында күрсәтеп үтәчәкбез. Ә хәзер инде мин микрофонны Резидә ханыма биргәнбез икән, әйдәгез әле, аның да бер матур җырын тыңлап үтик. Ул беркайчан да кеше бәхетеннән көнләшми. Һәм җыры да нәкъ шушы хакта. Кеше бәхетеннән көнләшмисең, Кеше кайгысыннан көлмисең. Көзен чәчәк аткан гөлләр күрсәң, Яз килгән диеп шаулап йөрмисең. Менә шундый ханым ул. Бүген 17 көн уразабыз тәмам, дуслар. Тоткан уразаларыбыз барыбызның да кабуллардан булсын. Җаннарыгызга, тәннәрегезгә саулык, сәламәтлек телибез. Һәм бүгенге кичке кунагыбыз инде ул минем, күрәсез, Резидә ханым. Таңнары сөю уяттылар, Төннәре булып очып киттеләр. Маңгаема бер-бер артлы еллар, Каен, каен чигү чиктеләр. Кеше бәхетеннән көнләшмим мин, Кеше кайгысыннан көлмим мин. Көзен чәчкә аткан гөлләр күрсәм, Яз җиткән дип шаулап йөрмим мин. Йөрәк җырларымны дога итеп, Таң нурына төреп таратам. Мин бит якташ, җырдаш җан дусларны, Ихлас сөю белән яратам. Әйдәгез, кушылыгыз сез дә. Кеше бәхетеннән көнләшмим мин, Кеше кайгысыннан көлмим мин. Көзен чәчкә аткан гөлләр күрсәм, Яз җиткән дип шаулап йөрмим мин. Кеше бәхетеннән көнләшмисең, Кеше кайгысыннан көлмисең. Көзен чәчәк аткан гөлләр күрсәң, Күрегез әле, ялгышып кына, кабаттан бит, Язлар килгән диеп сөйләп йөрмисең. Хатын-кызның бөтен матурлыгын, бөтен сыйфатларын өлге итеп үзеңә аласың. Җырла, Рузия, җырла. Таңнарының да төнгә авышканын Вакыт та бит инде аңларга. Тик һаман да бала чактагыдай Мин ышанам әле таңнарга. Кеше бәхетеннән көнләшмим мин, Кеше кайгысыннан көлмим мин. Көзен чәчкә аткан гөлләр күрсәм, Яз җиткән дип шаулап йөрмим мин. Кеше бәхетеннән көнләшмим мин, Кеше кайгысыннан көлмим мин. Көзен чәчкә аткан гөлләр күрсәм, Яз җиткән дип шаулап йөрмим мин. Көзен чәчкә аткан гөлләр күрсәм, Яз җиткән дип шаулап йөрмим мин. Менә шулай, дуслар. Резидә ханым белән инде без дәвам итик. Әйдәгез, экраннар алдында утырганда микрофонсыз гына. Ашыкмыйбыз. Менә Резидә ханым, тамашачылар монда лайклар җибәрәләр инде, әй бит. Лайклар җибәрәләр, сораулары да бардыр, укый гына алмыйбыз. Резидә ханым, әйдәгез әле якыннанрак танышып үтик, әйме? Менә сез бүгенгесе көндә ике Фәязыгызга ошаган, чәчрәп торган батыр егетнең әнисе. Ике оныгыгыз чабып йөри, өченчесен Алла бирсә көтәсез инде менә менә бүген бүген. Әле алда тагы оныклар туарлар Алла бирсә, чөнки бик матур гаилә балалары. Резидә ханым, менә сез бик матур нәселнең баласы. Гөлстан апа, Кыям абый, Сәгадәтбану апаның бик акыллы, матур гаилә бит инде сезнең гаилә, име? Менә сезнең ничек бу якларга Казанга килеп чыгу? Менә безнең үзебезнең шундый матур кызыбыз нишләп ул Буада гына яшәп калмады? Нигә Казанга килде? Фәяз алып китте бит. Фәяз алып китте. Фәяз алып китте бит. Шундый Дружба ресторанында кондитерский цехта эшлим инде. Фәяз, дим, Буада гына калыйк әле, дим. Мал врачы бит инде, ветврач булып эшли. Майский совхозында. Эй, Резидә, син совхоз Майскийга барып кара әле, ди, анда бик матур бит, ди, яшәү, ди, Буа түгел инде, дип, менә шулай ул мине Осиново алып килде. Осиновода, анда Дружба ресторанының директоры, ой, исемен онытып җибәрдем, Харис Кадырович иде. Ул әле Фәязны, үземнең подсобный хозяйство бар, әйдә, сине монда калдырам, мине бер дә җибәрәсе килмәде. Менә шулай Фәяз алып китте. Менә шулай иттереп Казанда урнаштык инде без, гаилә белеп булып, менә тормышны корып, шулай Майскийда тормыш корып җибәрдек һәм инде матур иттереп өйләр салдык, матур гына яшәдек, балалар үстердек. Әмма тормыш без дигәнчә түгел инде, менә шулай бергә дөньяга бер көнне килмәгәнбез һәм бер көнне китмибез, Аллаһы Тәгалә шулай безне аерды. Мин, Динә, әйтә торган идем, миндә шундый Мин Фәязны беркемгә дә бирмим дип әйтә идем. Менә ул алай дип, хәзер инде үземне нитәм, шулай дип әйтергә, әлбәттә, мәхәббәт булды инде безнең арабызда, без бик яраттык бер-беребезне. Менә шуңа күрә шул сүзне хәзер уйланам, менә Аллаһы Тәгаләдән өстен булып булмый, Аллаһы Тәгалә алып китте. Сездә чын ярату булган. Шуңа күрә дә, Рафаэль, пар алмагачны әзерләп куй әле Резидә ханымныкын. Без ул темага кереп киткәнбез икән. Менә шуңа күрә дә таныштырып үтим инде, чөнки бүгенге кунагыбыз бит безнең тапшыруыбызның кунагы Резидә ханым булгач, бик күп монда без боларны саклап калырга тырышырбыз инде. Ни, беләсез нәрсә, Резидә ханым үзе бик матур, Бик чибәр кыз иде инде ул. Ул хәзер дә бик матур ханым, менә безнең күрше авыл кызы булгач, без аны беләбез. Ни, бик чибәр кыз иде. Менә шушы чибәр кызны нәкъ шушы Буа районының Суксу авылы егете гашыйк булып, матур иттереп гаилә корып җибәрәләр. Һәм инде күргәнегезчә, алар Осиново бистәсенә киләләр. Озак еллар алар анда яшәделәр, әмма ләкин эшләүләре һәрвакытта да Казанда булды. Бүгенгесе көндә инде Резидә ханым тол лык. Ничек дим икән мин аны? Мин инде тыллык, тыллык дәрәҗәсе бир дип Ходай Тәгаләдән сорыйм. Тыллык дәрәҗәсе, әйе. Тыллык дәрәҗәсе Менә шушы тыллык дәрәҗәсен матур, якты истәлек белән хөрмәтләп яшәүче ханым ул. Ник димәктән, бүген Фәяз абый иртәрәк китте безнең арабыздан, кинәт кенә йөрәк белән үлеп китте ул. Инде нишлисең, бөтенебез бер үк вакытта китмибез. Менә шушы уңайдан ул безнең арабызда булмаса да, рухы безнең арабызда. Һәм Резидә ханым һәрвакытта да кая гына булсак та, эх, Фәяз дигән сүз белән башлап җибәрә инде бөтен нәрсәне. Менә шушы уңайдан без Резидә ханымның соравы буенча җыр язган идек. Бу җырның сүзләрен мин яздым. Ә киен безнең инде Альфред Якшимбетов язды. Бу җыр Парлы алмагач дип атала. Ник димәктән, Резидә ханым әнә шушы Осиново бистәсендә үз йортларын өлгертеп кергәч, алар Фәязы белән бакча тутырып, зур бакчалар иде анда сезнең, әйеме? Алмагачлар. Алар ап-ак чәчәк аталар яз аенда. Ә инде көзләрен аларның кызыл, ак, яшел алмалары өлгерә иде. Менә шуңа күрә шушы Парлы алмагачның җырын хәзер сезгә тәкъдим итәбез. Резидә ханымга микрофонны бирик тә. Бу апа кем дип язган берәү. Яулыктан булгач сезне танымыйлардыр да, әйеме монда. Әйе, без инде яулыклардан утырабыз, җәмәгать, ник димәктән, ураза ае, ифтардан соң без шундук намаз укып алдык. Һәм инде менә яулыклардан утырабыз да. Без мөселман, мөселманнар, шулай булгач, ни. Әле яулыкларсыз инде башка вакытта концертларда күрсә Алла бирсә, ә бүген яулыкларда. Сез бер-берегезгә бик ошагансыз дип язган. Менә бит, менә бит. Без бит күрше авыл кызлары. Рәхмәт бик зур. Еламыйча җырлап булса бу җырны. Резидә ханымның тормышына багышлап язылган җыр бу. Фәяз абыйның якты истәлегенә багышлап язылган җыр. Парлы алмагач. Бүген алмагачлар шау чәчәктә. Фәяз абыйның да рухы шат булсын әле. Безнең дә тәрәз төбендәге алмагачлар шау чәчәктә. Тәрәз төпләрендә пар алмагач, Ботаклары парлы бер колач. Пар агачтай без дә парлы булдык. Син агачы һәм мин сандугач. Пар агачым парлы җимеш бирде. Җимешләре булды бик татлы. Агачларым нык булганда, мин сандугач идем канатлы. Агачым парлы җимеш бирде. Җимешләре булды бик татлы. Агачларым нык булганда, мин сандугач идем канатлы. Алмашта алмам пар булсын дип, сайрадым мин таңнар атканда. Барлык эзләп юрамадым микән? Алмагачым чәчәк атканда. Алмалар белән бәлгәшәгәч, син калдырган алма агачым. Тик ялгызым гына татыймын шул парлы алмаларның балларын. Алмалар белән бәлгәшәгәч, син калдырган алма агачым. Барлык җимешләрен синең төсен, балаларым минем улларым. Барлык җимешләрен синең төсен, балаларым минем улларым. Балаларым минем улларым. Менә шулай. Искитмәле җыр яздың инде син. Менә шушы җыр иде инде ул, Парлы алмагач. Чөнки без тапшыруыбызның берсендә бу җырны бик шактый гына сорыйлар, Резидә ханым. Мин тапшыруыбызның инде берсендә вәгъдә биргән идем, Резидә ханымны чакырырбыз тапшыруларыбызга дип. Менә аларның биргәненә шөкер, аларның амин дигән чагына туры килде. Һәм Резидә ханым инде бүгенге эфирыбызның кунагы. Берничә хатны да укып үтиктер инде, әйеме? Бик язалар монда, бик язалар. Гаеп тә итә торганнардыр инде укымыйсыз дип. Ну, Резидә апа, искиткеч молодец ди. Менә бит, афәрин. Так. Бигрәк матурлар. Бик кызу да язмагыз инде, бик чаба. Бигрәк матурлар, күңелне өздереп җырлыйсыз. Җылыйсылар килә, рәхмәт, күз тимәсен сезгә, дигән. Әйе, язмыштан алынган җыр. Чувашия привет җибәрә монда. Бик матур җырладыгыз, молодцы, дигән. Уңган булган инде Резидә, сөбханалла, сөбханалла. Күзләрдән яшьләр килде, молодцы, ди Резидә ханым. Еладым әле мин, үзем пирамидада еладым. Монда инде Динә йодрык күрсәтеп тора еламаска. Без быел чыннан да Резидә ханымның бик матур иҗат кичәсен уздырдык. Башкалабызның үзендә Пирамида концертлар залында 14 14 февраль булды бит. 15 февраль көнне булды ул. Шыгрым тулы зал иде анда. Алма төшәрлек тә урын юк иде ул концертта. Бу аякларыннан сәлам, сәлам, сәлам бу аякларына. Якташлар сәлам җибәрәләр. Менә шунда инде Резидә ханым үзенең шушы яраткан җырларын башкарган иде. Әйе, Резидә ханым бу җырны җырлаганда рәхәтләнеп елады. Монда без арттан инде теге режиссерны алгач арттан җылама, көлмә, менә монда көл, менә монда елама дип әйтеп торасың бит, әйме. Әмма ләкин ул әйткән белән генә түгел, күңел халәте үзе тышка ничек бәреп чыга, нәкъ шулай бара да инде ул. Резеда ханым, әйтегез әле. Менә сез әйтәсез, Фәяз белән безнең инде чын мәгънәсендә мәхәббәт булды. Шуңа күрә без яратышып яшәдек диеп. Сез чыннан да яратышып яшәдегез. Сез бик матур гаилә булып яшәдегез. Соклана идек без сезгә. Әһә, бер бик зур хат килде. Укыйк инде, әйеме, укыйк. Китте уже. Тәэсире була хәзер. Исәнмесез, Динә апа, Рафаэль. Бик матур җырлыйсыз. Зур рәхмәт сезгә. Сәлам Башкортстаннан, Тугай авылы, Түбән Лекәндедән, Зилә Венера. Сез бик матур пар дигәнен калдырдың. Сез, да. Ансы да булганмы әле? Мин әле күзлек белән дә күреп бетерәмим. Зилә ханым, молодец. Ага. Так, Майский дигән. Майский я тоже там был и работал, ди. Майский сезнең инде Майский совхозының дусларыгыз язадыр. Ага, чыктык. Чыктык. Фаяз. Резидә. Фаяз, безнең авыл егете. Резидә, концертыгыз искиткеч матур булды. Динә ханым бик матур алып барды. Барыгызга да бик зур рәхмәт дигән. Рәхмәт үзегезгә дә зур рәхмәт, дуслар. Аха, вакыт-вакыт слабый сигнал да булып ала. Шулай булгач, нишлибез? Хәзер инде Резидә ханымны чәй эчереп алабыз, ә без инде Рафаэль белән бер җыр бүләк итербез, әмма ләкин шулай да Резидә ханымга бер сорау бирәсе килә. Резидә ханым, ә чын мәгънәсендә нәрсә соң ул мәхәббәт? Менә язлар килде, әйеме? Мин яшьләргә карыйм, теге элеккеге елларда урамда инде яшьләр яз айларында бигрәк тә кулларын кулга тотынышып йөриләр иде. Әмма ләкин быел изоляция булгач инде урамда яшьләр дә күренмәделәр. Ә менә әйтегез әле, нәрсә ул мәхәббәт, Резидә ханым? Мәхәббәт изге, изге шигыре дә бар бит инде аның. Мәхәббәт, мәхәббәт инде ул, Динә ханым. Аны гомер итәсең, балалар тудырасың. Әйе, икәү бергә йортлар э, тора, корасың бит инде менә. Рәхәт бит бергә яшәве. Утырып, бер әрләшеп алсаң да рәхәт, бер утырып чәй эчүләре рәхәт бит инде менә. Э, мин Ходай Тәгаләдән һәрвакыт, Ходаем, Тигез гомерләр бир дип сорый идем. Менә хәзер инде менә шулай булды инде, урыннары оҗмахта булсын. Хәзер инде балаларга сорыйк шулай дип. Әйе, әйе, балаларыбыз исән-сау булсын. Менә инде Фаилем инде минем нәкъ әтисе, карап торам да инде менә әтисе инде, әтисе, әтисе. Сагынсаң инде Фаилгә карарсың инде. Әйе, Резидә ханымның улы, улы турында бара. Ул әтисенә ошаган, ә икенче улы Фаилнең тормыш иптәше Эльвира. Әйе. Эльвира, әйе бит. Ә инде икенче улыгыз, ансы белән дә таныштырып үтик инде. Наил, Наил, Наил үзенә ошаган Лилия. Ни, килен Лилия. Әйе, Наил инде копия Резидә ханым. Менә шушы уңайдан мәхәббәт турында без бер җыр бүләк итеп алабыз. Резидә ханымны тәмле иттереп чәй эчерик. Тәмле иттереп, Резидә ханым. Әйдәгез. Чәй эчегез, тәмле иттереп. Резидә ханымның беләсезме, серен ачыйм әле. Менә ул ифтарда рәхәтләнеп бер нәрсә ашамады, лимонлы су эчә. Әйе, мин бер литр, литр ярым су эчәм, аннары соң менә намазлар укыганнан соң, менә инде бүген эфирга чыктык, су эчегез күбрәк, лимон суы эчегез, это салкынын түгел, менә кайнар көе эчегез. Менә эчкә рәхәтлек кереп китә, шуның кадәр рәхәт була, суның тәмен беләсен инде. Шуңа күрә Резидә ханым һәрвакытта да яшь чибәр тора. Ул бик күп су эчә һәм лимонлы су эчә. Ой, Резидә ханым, мин ашарга яратам шул. Әйдә, ашарга, безнең әби мәрхүм әйтә торган иде, ашаганда ашагыз дип әйтә иде. Әй, ашыйсы килә шул, мин ашарга яратам. Киттек дияр идем дә, Резидә ханым берничә, Резидә, урыны җәннәттә булсын, диелгән Фаяз абыйны да искә алып үтәләр. Әйбәт, әйбәт. Резидә ханым, сез рәхәтләнеп хатларны укып утыра аласыз алайса. Ә без җырлыйбыз. Яхшы, җырлагыз, әйдәгез, мин Укып утырасызмы? Укыгыз. Сез укып утырыгыз, без җырлыйбыз. Тамчы там, тамчы там. Сезгә кушылып җырлады дуслар бергә. Шымтарап чәчкә аттылар таңда. Хуш исләр исертеп сеңделәр җанга. Яратам сине дип дәшә күзләрең. Эретә, җылыта гайрәт хисләрең. Тамчылар җырлаштыр тамалар. Яратам, яратам, яратам. Мәхәббәт тамчысы там инде. Тамчы там, тамчы там, тамчы там. Тамчылар җырлаштыр тамалар. Яратам, яратам, яратам. Мәхәббәт тамчысы там инде. Тамчы там, тамчы там, тамчы там. Менә шулай. Моны сезнең белән Гаилә Һәм нинди Галатаева, һәм сәхнәдә Рүзилә Хөсәенова. Һәм сез киттек бергәләп. Тамчыдай саф, чиста синең сөюең, Җаныма яңгырла сөю-биюең. Тамчыдай елмая синең күзләрең, Эретә, җылыта кайнар хисләрең. Тамчылар җырлаштыр тамалар. Яратам, яратам, яратам. Мәхәббәт тамчысы там инде. Тамчы там, тамчы там, тамчы там. Тамчылар җырлаштыр тамалар. Яратам, яратам, яратам. Мәхәббәт тамчысы там инде. Тамчы там, тамчы там, тамчы там. Мәхәббәт тамчысы там инде. Тамчы там, тамчы там, тамчы там. Яратам, яратам, яратам. Менә бу җирдә биеп торабыз. Безгә ханымга биетәбез. Менә шулай. Һәм инде киттек алга таба. Хатлар килә торамы? Әйе, Буадан туганым Гөлүсә монда язды, авылдан, больницаннан. Оренбурдан яздылар монда, әйе. Аһа, димәк, утыралар икән. Бу кем соң дип язалар. Минем кем икәнем. Резидә ханым, яулыгын салмыйча булмас. Болай итәбез, хәзер Резидә ханымның яулыгын салдырыйк әле. Юк, салмыйм әле. Бик матур, бик матур. Килешәдер бит яулык, языгыз әле. Яулык миңа килешә. Салмыйм әле яулыкны. Уразада булгач килә ди. Бу күңелне төшереп җибәрә, конечно, син. Май кояшлары кебек утырасыз ди. Әйдә бер елмаешып алыйк әле. Рәхмәт. Җырның сүзләрен. Ә, җырның сүзләрен язырбыз, язырбыз бу Пар алмагачның сүзләрен язырбыз, Алла бирса. Мин аны Динә битенә язырбызмы, минем Инстаграмга язырбызмы, язырмын мин аны, Алла бирса. Монда бездә Самарлар да бар, Урмайдан сәлам, Чувашия дә бар. Урмайдан, исән-сау булыгыз. Анда кодагыебыз бар безнең Урмайда. Сәлам барыгызга да. Әлкидән сәлам безгә, менә әйтәләр. Резидә ханым, оныкларыгызның исемнәре белән таныштырып үтегез әле. Шундый матур кызлар һәм кызлар үзегезгә ошаганнар. Исемнәре? Ничә яшь Резидә ханымга дигәннәр. Ә, монда Резидә ханымның әле башка минем сорауны ишетмәде әле. Беләм. Резидә ханым бик яшь әле ул, җәмәгать. Бик яшь. Аның иң мөһиме күңеле яшь. Күңеле яшь. Аннары соң Резидә ханым ул бик дөрес иттереп, тәмле иттереп, дөрес итеп туклана белә. Бу тормышта ул һәр нәрсәдән менә үзенә тәм таба белә. Аның табыны тәмле, теле тәмле, җаны тәмле, җаны чиста аның. Менә шуңа күрә дә ул беркайчан да картаю белми торган мәңге яшь Резидә. Шулай бит, Резидә ханым? Әйе, нәкъ Исәнмесез, шулай. Динә һәм Резидә диелгән ханым, сез икегез дә шундый, эх! Сәлам Янтуганнан килде әле монда Ә, менә. шулаймыни, Әйе, я кайчан? Гөлнистаннан килде тагын сәлам. Буадан, Әлкидән, Так. Нурлаттан монда килә. Менә әйтәләр, Пирамидада да бик матур җырлаган идегез, Кеше бәхетен дигән шул җырны җырлый алмас микән дип җырладык бит инде, Мин дуслар. аны башта ук җырлап җибәрдем. Әйе. Аннары соң тыңларсыз, без аны саклап калырбыз, бу интервьюларны, Алла бирса. Минем кызларыма килгән вакытта минем оныкчыгымның исеме олысы Әлисә. Улым әйтә инде, әни, ди, без ди Алиса иттереп исем кушабыз, ди. Мәйтәм, ярар, улым, кушыгыз, дим. Ул инде, дим, Әлисә була, дим. Мулла килде дә, исеме ничек, ди. Исем кушабыз инде балага, Алиса, ди. Мулла әйтә инде, эй, Әлисә була инде ул, ди. Эй, сөендем инде, минемчә. Гел шулай Әлисә дип әйтәм, матур иттереп. Кечкенә кызым инде Ләтифә исемле. Ләтифә исемен улым, әни Ләтифә исеме кушабыз, диде дә, эй, улым, бик әйбәт, безнең авылда Тимерша абый колхоз председателе, аның әнисе Ләтифә әби, кечкенә генә, уңган гына, булган гына апа иде ул, дидем, бик әйбәт. Ләтифә булсын әле, дим, менә шулай. Алар инде Алиса, Латифа диләр инде, мин инде Әлисә, Ләтифә дип әйтәм кызларыма. Менә өченчесенә нинди матур исем кушарга булышыгыз әле. Өченчесе дә, Алла бирса, безнең кыз була. Менә үзем кыз алып кайта алмадым, ике малай. Менә хәзер инде безнең эш. Аллаһы Тәгалә кызлар бирә дә, кызлар бирә, насыйп булсын, әле малайлар алда, Аллаһы боерса. Булыр, малае да булыр, бар да булыр. Исән-сау гына булып, тигезлектә матур гына яшәсеннәр. Шулай, Резидә ханым, якын арада тагын бер тапкыр дәү әни булырга Слабый сигнал. Слабый сигнал. Эх, ачу килә. Сезнең дә шулаймы ул? Слабый сигнал булганда телефон яхшы тотмаса, ачу килә ул, дуслар, әйеме? Резидә ханымнан тагын бер җыр көтәбез, әйеме? Әмма ләкин менә мин шул арада, Рафаэль, сездән синнән сорар идем бер җыр. Ник димәктән, менә монда. Динә, сүзеңне бүлим әле, монда кем икәнен күрмәдем. Динә ханым, авыл турындагы теге матур шигырьне сөйләгез әле, диделәр. Шулаймыни? Әй, ярар, ансын да Алла бирсә сөйләрмен. Ни, мин хәзер менә авыл турында дигәннән, ни, кичә мин туры эфирга чыгабыз, чыгачагыбыз турында реклама куйгач инде, хат килде. Ә бер хат мондыйрак иде. Башка тапшыруларда бит инде без кешеләрнең хатлары буенча да җырлый идек. Ә бүген инде алай эшләмәдек. Әмма ләкин бер хатны тукталмыйча булдыра алмыйм. Ул безнең Рафаэльның гомер иткән күршесе турында язылган хат иде. Буа районының Толымбай авылыннан. Ул слабый сигнал бирә. Ярый, әзрәк кенә әйдә дә китеп бара. Ул хатны Миләүшә Мәсгут кызы язган иде. Миләүшә Мәсгут кызы Мәсгутовна озак еллар буе ул ни пульмонология бүлеге, ничек атала ул безнең? Үпкә җиз. Әйе, ни, өлкән шәфкать туташы булып эшләде. Бүгенгесе көндә лаеклы ялда, әмма ләкин лаеклы ялда булса да, ул һәрвакытта да үзенең пациентлары белән һәм шул ук вакытта коллегалары белән ныклы элемтәдә тора. Менә бик хөрмәтле гаилә баласы инде ул Миләүшә ханым. Ул безнең авылдашлар өчен генә дә түгел, бөтен аны белгән кешеләр өчен бик хөрмәткә ия ханым. Менә бүгенге көннәрдә аның әнисе безнең арабыздан киткәнгә өч ел була. Зәкия апа безнең күршебез иде инде, Колымбай авылында. Бик яшьли тол калган Зәкия апа да. Бик яшьли тол калып, Мәсгуть абыйдан. Шулай да ул ике кызын бик матур иттереп үстереп, үзе ата да, үзе ана да булып, ялгыз канат булса да, гомер офыкларын Иреннәрен тешләп тарткан хатын. Шул хәтле олы җанлы иде Зәкия апа. Безнең урам балалары аңа бөтенесе тәтә-әни дияләр иде. Тәтә-әни. Ни, нишләп аңа тәти-әниләр дия идем икән инде, мин дә теге килен булып төшкәч алдан алдамый, аңламыйча. Аннан соң үзем дә белдем. Аның балаларга карата мәрхәмәтлеге, кешеләргә карата булган мәрхәмәтлегеннән чыгып, аңа барысы да тәти-әни ди бирделәр. Аннан соң безнең балаларның да телләре ачыла башлагач, Алар да инде урам балалары белән бергә Зәкия апага тәтәй-әни дияләр иде. Һәм менә шушы уңайдан, Миләүшә ханым, ни, без инде Зәкия апаның якты истәлегенә багышлап җыр юллыйбыз. Бу җырны Эмиль Җә, Эльмир, Эльмир бит, әйеме, Рафаэль? Эльмир Зәлиев язып бирде, Башкортстаннан әнигә багышлана, әни истәлегенә. Һәм шушы җырны Рафаэль хәзер башкарып үтәр. Зәкия апаның якты рухына дога булып барсын. Күршебез, тәтәни. Укыгыз, Ризия ханым. Миләүшә Мәсгутовна хөрмәтенә бу җырны сәк таптым әле, әнкәемә. Әкрен генә килә, Догаларын сөйләп, җимнәр сибә әни тавыкларга. Әйтеп куйган була, гомер уза тора, тәрбиялим әле саулык барда. Ак яулыгын бәйләп, Догаларын көйләп йөри. Кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Эх, шул еллар кайтса, кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Ипле генә итеп, җим табагын тотып, әймәш килер иде шулар белән. Шул чаклары аның сабыйга чагым, юксынырмын дип кемнәр белгән. Ак яулыгын бәйләп, Юлларын биләп, йөри төсле әни өй алдында. Эх, шул еллар кайтса, кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Әй, үткәннәр кайтсамы? Алыштырыр идек буйсы алтынга. Кайт, имеш. Ике бөртеген дип, алтын бөртеге дип, сөя иде газиз балаларын. Юкны да бар иткән, ким булмасын дигән, бәхетләргә күмгән сабыйларын. Ак яулыгын бәйләп, догаларын көйләп, йөри төсле әни өй алдында. Эх, шул еллар кайтса, кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Әнкәйләребезнең урыннары җәннәттә булсын. Эх, шул еллар кайтса, кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Эх, шул еллар кайтса, кайтып капка какса, алыштырмас идем мең алтынга. Алыштырмас идем мең алтынга. Бу инде Миләүшә апаның соравы буенча яңгырады бу җыр. Зур рәхмәт сезгә, безнең менә шундый искә алып сөйләрлек күршеләребез бар. Безнең әлегә ун минут вакыт калып бара. Әһә, микрофонга сөйлим әле экранга сөйләгәндә. Безнең монда Ижевскидан, Туладан, Мәскәүдән сәламнәр җибәрәләр. Сөбханалла, илебезнең төрле почмакларыннан карыйлар. Керүчеләр күбәймә, керүчеләр күп, әһә, керүчеләр күп. Ни, нишлибез соң? Тагын бер сәгать алабызмы? Безнең инде ун минуттан да вакыт Менә әзәйде. Екатеринбургтан сәлам әйтәләр безгә. Ничек, дуслар, тагын бер керикме? Тагын бер сәгать алыйкмы? Онытмагыз, намаз бар. Ни, бүген соңрак укыйбыз инде. Алдан да әйтеп үткән идем. Шулай булгач, ни, тагын бер сәгать алырбыз без. Тагын бер сәгать алырбыз. Ә хәзер 7 минут эчендә өлгерәбезме? Без Резидә ханымның нинди җырын җырлап алабыз, Резидә ханым? Махсус безнең бит инде бу юбилейга, пирамидага яздырган матур җырларыбыз бар, Төнге учак бар. Менә Алла бирса инде Динә әле әйтеп үтмәде безнең серләрне, без әле сөйләп кит әле, Динә ханым. Кайсыларын ул? Менә без әле клип төшерергә җыенабыз бу алмагачларга, Алла бирса. Менә алмагачларыбыз чәчәк атты. Шуның өстендә эшлибез инде менә бу көннәрдә, Алла бирса, Алла бирса. Аннары укыйбыз моны, Резидә ханым. Ни, чыннан да без Резидә ханымның ике җырына клип төшерәчәкбез. Аның берсе Төнге учак дигән җыр булса, ә берсе инде менә шушы парлы алмагач турында. Алма алмагачларның чәчәкләре коелып беткәнче төшереп каласы иде дибез. Әле яхшы бәхеткә инде менә иртәгәдән Алла бирсә, безнең инде бераз генә йомшый. Әмма ләкин, дуслар, Бу изоляция йомшый диеп иркенәергә ярамый. Маскаларны, перчаткаларны берсен дә салмыйбыз. Үзебезне һәм үзебезнең яныбыздагы якыннарыбызны, дусларыбызны, туганнарыбызны, белгәннәрне, белмәгәннәрне барысын да саклыйк. Вируска ирек бирмик үрчергә. Бусы инде Сакланып үзебездән. йөрергә Сакланып кирәк, әйе, йөрик. сакланып Менә бу йөрергә Ринат кирәк. әйтә, бер кочаклашыгыз инде, ди. Без инде Менә шулай Кызык кочакланып.